Әмма ләкин менә соңгы елларда бигрәк тә сәхнә культурасы бик тә түбән төште. Менә бу ханым әйтә, сез Дини эшләтү дәүләт советында закон чыгарып, шушындый ямьсез сүзләр сөйләүләрен туктатмыйсыз сәхнәләрдән дим. Белмим, менә закон чыгарып кына аны туктатып буламы икән? Әгәр дә кеше яшьтән үк тәрбия алмаса, балалар бакчасында, мәктәптә, бигрәк тә гаиләсендә, әти-әнисеннән, әбисе бабасыннан тәрбия алмаса, закон белән тыеп, яисә кушып кына кешегә иман кертеп булырмы икән? Менә мин шул турыда уйлап утырдым да, менә нишләргә кирәк икән менә бу артистлар белән, җырчылар белән, сәнгать кешеләре белән бу хакта күп мәгълүмат сөйләшеп тә минем әле ортак бер фикергә килгәнем юк. Билгеле бөтен сөйләтелей шул нәрсәне. Әмма ләкин менә ничек шушына ирешергә, шул турыда минем әле бер кемдә ачык кына әйтеп фикер әйткәне юк. Синең фикерләрең ничек икән бу өлкәдә? Разия әфәнде, мин бу турыда уйлыйм, яратып тәнкыйть итү кирәктер. Алар барысы да шул безнең балалар бит, безнең татар балалары, шушы тәрбия алган балалар инде алар. Хак белән батылны айырырга бөтен кешегә дә бирелмәгән. Алар менә шушы кешене көлдерүне бүген хак юлда, үзебез дөрес юлда дип уйлыйлар. Ә бит без инде бик күп кеше көлдердек. Бүген безгә кешене көлдерәсе түгел, уйландыру вакыт җитте. Үзебез турында уйланырга. Беренчедән безнең әле наданлыгыбыздан, икенчедән коммерция дигән нәрсә бар. Көлдереп акча җыю. Безнең төп урысча әйтсәм инде основное население, төп халык бит әле тәрбия дәрәҗәсе түбән, үзегез беләсез. Сарык шикелле залларга куып кертәләр дә, алар уйлыйлар, бу матур дип, бу яхшы дип, аннан соң моның өчен телевидение, радио, печать, алар нинди роль уйныйлар? Монда бармы безнең журналистларыбыз, иманлы, тәрбия учагын кабызучы бармы безнең журналистларыбыз? Радиода булмасын, телевидениедә булмасын, алып баралармы алар шушы юнәлештә эшне? Мәсәлән, радио. Хәтерлисез булыр, без кечкенә чакта җыр өйрәтү дәресләре бар иде. Бар иде, я. Нинди матур җырлар без өйрәндек шул вакытта, име? Ул анда патриотик җырлар бар иде. Мәктәп турында, укытучылар турында, әниләр турында, туган җир, ватан турында күп җырлар без өйрәндек. Алар безнең каныбызга сеңеп калган, алар белән бик тәрбияләндек. Бүген бит андый тәрбия алмаган балалар үсеп чыкты. Алар моны дөрес дип карыйлар. Телевизордан күрсәтәләр икән шундый концертларны. Шулай булырга тиеш дип уйлыйм. Шулай тиеш дип карыйлар алар. Ул телевидение, ул радио, ул газетлар. Мин газетларны укымыйм. Бик азын гына мин шулай кайбер газетларны. Мин телевидение карамыйм. Соңгы вакытларда бөтенләй дә карамый башладым. Газетаны алам да, программа сезнең теге мактау булмасын, сезнең тапшыруны карыйм, тыңлыйм. Һәм тагын бер-ике шундый тапшыруларны Дания Гыйльмановның әзерләгән, менә безнең режиссерыбыз бар, аның тапшыруларын һәм музыкаль редакциянең берничә матур тапшырулар бар, аларны тыңлыйм һәм башкаларын мин тыңламыйм. Аннан соң игътибар итегез әле. Бу радио, бу телевидение, бу бит гайбәт учагына әйләнде. Теге вакытта теге дәүләт башлыгы тегендә чыгып киткән, чыгып китәргә әзерләнә, менә китте инде, менә һәр утырды инде самолетка, менә һәр ул барып төшә инде, менә хәзер аны кашалар, менә анда очрашты инде. Бу безгә нигә кирәк? Бу нигә кирәк безгә? Бу тәрбияне безне монда утлы җырада тоталар. Ут өстендә безне тоталар. Хәзер нәрсә сөйләшерләр икән? Нинди карар кабул итерләр икән? Бу безгә кирәкми? Кабул итсеннәр. Ул аларның эшләре, алар үз эшләре белән йөри. Без укытучыларның үз эшләре, тәрбия, аналарның үз эшләре, тәрбия, балаларның тәрбиясе. Безнең үз эшләребез җырчыларның миңа бу кирәкми. Дөрес, менә мин шактый чит илләргә чыгып йөрим, чит илләргә баргач мин махсус телевидение карыйм. Алар нәрсә күрсәтә икән? Безне өйрәттеләр бит, анда буржуаз сиясәт, буржуаз культура дип. Әйтәм, бу буржуаз илләрдә нәрсә күрсәтәләр икән телевизорда. Менә мин күптән түгел Канадада булдым, Канадада төне буе карап яттым. Тәүлек буе карадым, әйтәм, берәр генә кеше үтергән, кеше суйган, яисә кеше көчләгән кино, яисә тапшырып булыр микән? 3 тәүлек яшәп, бер генә тапкырда күрмәдем дә ишетмәдем дә. Ә бездә ачсаң бөтен тапшырулар шуңа кырылган. Сакласын, куркыныч бит. Ә бит шуны балага күрсәтү. Бу бит җинаят. Ул рекламаларын сез карагыз. Бу менә акча, монда коммерция. Бөтен нәрсә хәзер бүген шуңа китте. Әмма ләкин без ишкындырабыз кулдан. Яшьләребезне бер бөтен теге поколение дин урысча инде. Буынны ишкындырабыз.
ханым, сіз бик хәрәкәтчән кеше инде, бик йөрмсә кеше. Әйттем бит инде, менә ничә шалтыратсам да, Гөлзада тигендә киткән, монда киткән дип әйтәләр. Инде татар яшәгән, дөньяда татар гомер кылган илдә син булмыш калган ил юктыр. Америкасында да булдың, Төркиясендә дә, башка илләрдә дә бик күп илләрдә булдың. Инде 20 илдә булгансыңдыр. Менә ни өчен бу турыда синем? Менә без бит монда яшибез инде, үзебезнең Казаныбызда кайныбыз, Татарстаныбызда кайныбыз, үзебезчә үзгәрәбез, анда тәэсирләргә биреләбез, музыкабыз да үзгәрә, фикеребез дә үзгәрә. Читкә киткән татарлар, алар юмылгырак яши. Алар үзләренең җәмгыятьләрен оештырып, шул җәмгыятьләрдә аралашып, аннан соң анда теләсә инде татар китә алмый. Анда китәр өчен көчле рухта кирәк, анда барып җитәргә кирәк, үзенең югалтмыш яшәргә кирәк. Димәк, андагы татарлар инде ул төшеп калган татарлар түгел. Шуңа күрә мин аларга хөрмәтем бик зур, һәм аларның фикеренә һәр вакыт, аларның ничек яшәүләренә, яшәү рәвешләренә һәм алар нинди рухи тормыш белән яшәүләренә мин һәр вакыт игътибар итәргә тырышам. Менә син инде миңа караганда да күбрәк йөрисеңдер, күбрәк аралашасыңдыр алар белән. Син мөмкинлегең дә күбрәктер. Менә син барып төшәсең, алар нинди җырлыйлар үзләре, нинди җыр сырыйлар, нинди җырларны, нинди моңнарны тансыклаганнар, нинди җырчыларны чакыралар. Менә шуларны инде син белеп күреп торасың бит. Моң, халык җыры. Менә аларда бөтен, чөнки аларны бит менә бүген композитор уйлап чыгармаган, бүген генә шагыйрь аны язмаган. Ул бит 100 еллар буе, гасырлар буе тупланган, сойланып килгән. Бүген безнең җырларыбыз сойланып, сакланып калган икән халык җырлары. Анда инде бу күңел аша, йөрәк аша узган, халыкның җаны аша. Вакыт сынауын узган алар. Шуңа күрә менә бу чит илдәге яшәүче безнең милләттәшләребез дә алар шушы халык җырларын сырыйлар, моңлы җырларын сырыйлар. Һәм моң сакчыларын, җырчылар арасында моң сакчыларын алар шакыртырга телиләр, һәм шуларны тыңларга телиләр, ишетергә телиләр. Гөлзада ханым, менә әңгәмә башында әйтеп үткән идегез, Кырымда узган Сөембикә варислары фестиваль турында. Мин дә анда берничә мәртәбә катнаштым инде. Ул 3 елмы рәттән үткәнде. Икесендә булдым аның. Ул бит гаҗәеп фестиваль. Мин аны барганда балалар җыелайын, ул Татарстанда да, Башкортстанда, башка җирләрдә татар балалар җыелу фестивальләр үткәрә. Шундый бер гадәти генә фестиваль дип уйлап барган идем. Һәм баргач, андагы халыкны күргәч, андагы җыелган балаларны күргәч, бөтенләй фикерем үзгәрде дә китте. Бу һич кенә дә гадәти фестиваль генә түгел. Монда бөтен дөньядагы БДБ илләрендәге, Үзбәкстандагы, Казакъстандагы, Украинадагы, Россиядагы һәм башка мәмләкәтләрдәге татар балалары җыела, бу бер нәрсә. Икенчедән, ул балалар һәммәсе талантлы балалар. Өченчедән, ул балалар шул хәтле чибәр, шул хәтле аларның күңелләре иркен ачылган, безнең шикелле түгел. Без бераз ныгытрак булып үстек, чөнки шартлары шундый иде. Алар өчен бик нык сөендем. Өченчедән, менә син әйтеп үттең инде, бу милләтне туплау. Милләтнең балаларын, талантлы балаларын туплау. Милләтне кем тотып тора? Аны талантлы кешеләр тотып тора. Милләт һәр вакыт талантлы, байлар кулында түгел. Байлар таратмый. Милләтне һәр вакыт алга этәргән кешеләр ул талантлы кешеләр. Менә син шушы балаларны туплыйсың. Аларга көч бирәсең, куәт бирәсең, өмет бирәсең, дәрт бирәсең. Сез талантлы дип әйтәсең, сез бергә булыгыз дип әйтәсең. Сез милләтнең киләчәге дип әйтәсең. Бу бит искиткеч зур миссия. Моннан да зуррак миссия булырга мөмкин түгел. Шунда миңа түгел инде башка кешеләр дә әйтеп куйды, бу чараның, бу фестивальнең милләткә бүгенге көндә файда китергән иң зур чараларның берсе икәнен әйтеп үттеләр. Һәм аннары әлеге дә баягы татарларның төрле кавемнәрен бергә туплау. Безнең бит татарларыбыз бик төрле, аларны хәзер тагын төрләндергә, тагын да вакларга, таркатырга теләүчеләр бик күп, татар халкын таркатырга теләүчеләр. Син киресенчә аларны тупларга телисең. Син Кырым татарда үзебезнеке дисең, Себер татарда үзебезнеке, Казакъстандагысы да, Үзбәкстандагысы да, Казандагысы да барсы дисең. Менә бу чыннан да синең җыр сәнгатендә кылган эшләрең белән янәшә терлек тагын бер бик зур, бик олы гамәл. Һәм моннан билгеле син үзең генә ярып чыга алмас идең, синең ярдәмчеләрең дә бардыр. Менә быел Мәдәният министрлыгы сиңа ярдәм итте, башкалар да ярдәм иткәндер. Менә бу фестивальне син киләчәктә дәвам итәргә уйлыйсыңмы? Синең кемнәр сиңа ярдәм итә? Һәм менә шушы хакта бераз сөйләп үтсәң иде. Беләсезме, менә мин күп еллар инде 92 елдан бирле башлап Кырымга ял итәргә барам. Гомумән мин ял итәргә йөргәнем юк, ләкин менә Кырымга барам да ял итәм дип, анда ял булып чыкмый, эш булып чыга ул. Тагын янда Харьковка, Запорожье, Украина буйлап Киевка, каядыр ниндидер мероприятие, анда
нәрсәдер үткәрәләр, фестиваль нәрсәме, татарлар инде сабан туйын үткәрә, мин анда барып тагын эшкә ябышам. Шулай йөри торгач, Кырым татарлары да мине чакыра башлады. Кырым татарлар белән аралаша башлагач, аларның язмышлары белән танышкач, аларның авырлыкларын күргәч, минем башымда алар белән безнең арада, Казан татарлары арасында бераз суыклык сизгәч, минем шундый уй туды. Ничек якынайтырга? Без бит бер милләт. Һәм нинди теге аргументлар табырга, фактлар, ничек итеп безне якынайту өчен, бер милләт икәнебезне исбатлау өчен нәрсәләр миңа, нинди аргументлар табырга. Шуннан соң мин уйладым, балалар якынайтырга мөмкин. Чөнки әбиләр инде үз эшләрен эшләделәр, бабалар эшләделәр. Алар үзләренең теге кәкрәйеп беткән куллары белән булса да, менә шушы хөррият заманы килгәч, дип әйтим инде, Коръән укырга өйрәнеп, мәдрәсәләргә йөреп, үзләренең тагын бер кат бер тупланып көчләрен салдылар име. Яшьләр белән, минем яшьтәшләрем белән, әле бездә иман бар, бөтенебездә дә тулы иман булмаса да иман бар. Яшьләргә без нәрсә эшли алабыз? Яшьләрне, балаларны тупларга, балалар аркылы милләтне берләштереп калдырырга дигән уй минем шушындый фикерем туды. Гөлзәдә ханым, сезнең белән көннәр буе сөйләшеп торсак та, сезнең сүз бетәрлек түгел, сезнең эшләгән эшләрегез дә бик күп. Башыгыздагы, күңелегездәге уйлар, фикерләр дә бик күп. Менә мин уйлап утырдым әле бүген сезнең белән сөйләшү алдыннан да. Ләкин Гөлзәдә инде үзенең гомерендә шушы көнгә килеп җиткәнче күп эшләр, күп мөхәммәлләр кылган. Һәм инде кабатлап әйтәм, аны һәммәсен үз тырышлыгы белән үҗәтләнеп, әкрен-әкрен бер баскычтан икенче баскычка күтәрелә, үз көче белән барган кеше. Ул менә бүген көндә инде Татарстанның халык артисты да булды. Муса Җәлил белән бүләге лауреаты да булды республикабызның. Аннан соң әйткәнемчә, татар халкының яраткан мәшһүр җырчысы булды да инде сүз дә барган мөмкин. Аннан менә дигән кызу үстердем, бөтен якын талантлы. Үзе сәхнәгә чыкса, сәхнә күрке булырлык. Бүген көндә бик уникаль өлкәдә галимә булып танылып бара. Оныкларың да бар бүген көндә. Менә Сөембикә варисларын алып барасың. Гөлзәдә студиясы ачып, анда күпме җырларыбызны, бәйетләребезне, мөнәҗәбәтләребезне яздырдың. Коръән авазын халыкка иңдергә күп эшләр эшләдең. Гомумән искиткеч эшләгән эшләрең бик күп. Әмма ләкин мин кич кенә дә Гөлзәдәнең шу эшләренә канәгать булып, хозурланып өйдә тик кенә ятыр дип уйлый алмыйм әле. Булмас. В эстраде, как и в любом творчестве, у каждого свой путь. За 25 лет работы на сцене Гульзада нашла и донесла до слушателей свои песни. В этом случае признание народа она ценит намного выше официальных званий. Плюс ко всему, Гульзада – личность. Этим она и интересна. Поэтому к нашему диалогу мы приглашаем и вас, дорогие телезрители. Қаш астында ике күзен жекебігі йылтарай, қаш астында ике күзен жекебігі йылтарай. Оқлы күлмәгіңні кисәк ала алмайм күзіміні, сөз башласам қызарасың, аңлай алмайм өзіңді, ақ иде
уйлыйдар. Күзімі йымсам, көз алдымда көңілім сені ойлыйдар. Күзімі йымсам, көз алдымда көңілім сені ойлыйдар. Вы пришли на сцену не сразу, а действительно, если вспомнить, ведь вы кончили ветеринарный институт и успешно работали в Средней Азии. И только после этого... фабрике, врачом. И только после этого вы пришли на сцену. И пришли тоже, вы начали как чтица. Я пела уже с детства. Я мечтала стать артисткой, певицей, драматической артисткой. Я не могла оторваться от радио. Я так любила слушать вот эти спектакли, раньше были. Я плакала, рыдала, я мечтала. Для меня это было что-то такое, это высшее, это сцена для меня, это курси. Аллаха Тааляның курсия, это трон. Это, я даже не представляла, это сцена, со сценой ты говоришь, ты там, что хочешь, мне казалось, что хочешь, что говоришь, что хочешь, что поешь. А сейчас вы поняли, что хочешь, ты не скажешь, и что хочешь, ты не споешь. Да, это поняла. Вы в самодеятельности участвовали, будучи студенткой, школьницей, студенткой потом? Хотите, я расскажу, у меня какие первые сцены были, как я начала давать концерты. Первая моя сцена была это в бане, где парится вот это. Полка? Полка, да. Это была моя первая сцена. Я у себя в деревне в бане давала, детей собирала и там давала концерты. И притом платные концерты. Я делала из бумаги копеечные, 2 копейки, там 3 копейки билеты и давала концерты. Вся деревня собиралась там, дети, все детвора. И после этого вот эти деньги собранные я покупала там карандаши, там ленты, бантики, ну всякие вот такие мелочи, перо там разные. А потом делала лотерею. И из этих денег, купленные вот эти подарки, я им дарила этим детям. Возвращала им. То есть я получала трехкратное удовольствие. Во-первых, я выступала как артистка. Я и танцевала, и пела, и декламации там всякие рассказывала. Спектакль там играла, сочиняла сама. И получала как артистка выступлением своим. Второе, я билеты продавала, деньги поступлением денег, как коммерческий, как коммерсант. Третье уже я раздавала. Уже 3 раза я получала удовольствие. Помню первое мое большое выступление, большая моя сцена, это оперный театр казанский, вот имени Мусаджалиля, это оперный театр. Я там выступала и стала лауреатом республиканского такого фестиваля, студенческого фестиваля. Это было 68-й год. Вот, я училась тогда на 3-м курсе. И я уже родила тогда, я уже была матерью. Но вот я была первый раз лауреатом. Это 30 лет тому назад. Вот как раз весной это было, студенческая весна. Транслировали по радио. Это для меня было, это высший пилотаж. Никуда больше я не думала, что я была так счастлива. И так у вас шла, значит, самодеятельность, да. И потом уже уехала в Среднюю Азию вот по направлению. Там я уже сама руководила, собрала, спектакли делала, концертную группу, выступала там по всей Средней Азии. Помню, даже я приезжала, бригаду скомплектовала, приезжал в Татарстан, программу слушали Дом художественной самодеятельности и приняли нашу программу, дали нам маршрут, и по деревням я выступала, дала вот такие концерты. Вы вернулись в Казань и решили поступить в филармонию. И получилось, вы рассказывали, что ведь в филармонию вы пытались поступить несколько раз, на работу вас не принимали. Первый раз меня приняли. На ура! Знаете, как интересно было. Там комиссия сидела Зифа Апа Басырова. Это было для меня, вот до сих пор я вспоминаю ее слова. Там, где около 70 человек было. Среди них 4 человека приняли. Нас должны были отправить в Москву учиться студию эстрадную. Но руководство поменялось, и нас не отправили. Но осенью мы пришли. Мне предложили ансамбль песни и танца. Но я солистка уже была, и я не хотела в хоре петь.
петь. Я говорю, нет, я туда не пойду. Зифа апа тогда сказала, она говорит, у вас есть талант, и у вас есть мол, я вам верю и желаю вам, предвещаю, что ли, вот так предсказываю, что у вас будет будущее как певица. Первый раз в филармонии приняли, мне не пришлось работать в филармонии. И мне пришлось уехать из филармонии, так как я ведь поступила, хотела учиться, хотела музыкальное образование получить. Я ждала, что нас отправят в Москву, и мы будем там учиться, вот так. Не получилось, но тогда я уехала в Куйбышевскую филармонию областную, и там от филармонии Куйбышевской я работала еще 6 лет. Везде по Союзу я везде гастролировала, в Средней Азии, Камчатке, там Владивосток, Кавказ, Урал, это Поволжье. Где только я не выступала, где татары живут, везде я выступала. И вот после этого только я второй раз уже вернулась в филармонию, татарскую филармонию. Вот тогда меня 4 раза прослушивали, 4 раза меня не приняли. Я обратно уехала в Куйбышев. Но я знала, что все равно меня примут, все равно я поступлю, все равно я этот путь не брошу. Хотя тогда мне было очень трудно. Потом я обратно уехала в Куйбышев. Потом приезжал Ильхам Шакиров со своими концертами. Он меня... Я ему пришла к нему на концерт, объясняла ему, вот так, я говорю, вот так я ездила, я певица, и разговорный жанр, и концерты тоже могу вести. Возьмите меня в своей бригаде, я говорю. Он меня, моего мужа знал, Риф Софиуллина. И он говорит, ладно, я тебя вызову, когда мне нужно будет, я тебя вызову. Он послушал меня. После Нового года, какой-то 3-4, что ли, число, я сплю, утром вижу сон. И во сне мне телеграмму вручает. Там в телеграмме написано: срочно переезжай, будешь работать у Ильхама Шакирова, такого-то числа, выезжаем на гастроли. И, знаете, вот стук. Я проснулась от стука. Стучат в дверь. Подошла дверь, и действительно стоит почтальон, мне вручает телеграмму. В телеграмме написано вот точно такой же текст. Срочно приезжай. Вот хотите верьте, хотите нет. Я до сих пор не верю. Понимаете? И вот так я поехала в Казань.
Он меня взял, и мы с Попали ним поехали в бригаду Ильхама Шакирова. То есть получается, что Ильхам Шакиров ваш крестный отец? Да, да. Бергада Ханум, а вот я еще сейчас, вот мне рассказывали про Ильхама Шакирова, и я вспомнила, опять помните, когда мы работали над фильмом «Мәңгі янарға», вы тогда исполнили песню «Қара урман дремучий лес» из репертуара Ильхама Шакирова. И мне вот сейчас пришла такая мысль, а это случайно исполнение песни, это не дань признанию великому артисту? Это не так получилось? Да. Во-первых, да. Во-вторых, «Қара урман», вот, скажешь татарские народные песни, да? Вот ассоциация это «Қара урман». Вот ассоциируется «Қара урман». Как скажешь народные песни, вот перед моими глазами сразу «Қара урман». Здесь не только мон, тут вся судьба, вся трагедия татарского народа. Поэтому я сама вот столько лет на чужбине, я ведь родом вот Козан артынан, Арского района я родилась. Я же здесь должна жить была, я не должна была уехать, я должна учиться музыке и певицей стать, потому что у меня уже кое-какая подготовка была к этому. И стремление, я знала, что я буду только артисткой, и все. Поэтому моя судьба меня забросила куда-то там за пределы родины. И «Қара урман» для меня это что-то такое, это все, это мой народ, это и Ильхам Шакиров, это и Альфия апа Авзалова, и Мон. Вы певица народного плана. В вашем репертуаре очень много песен, народных песен. И просматривая ваш репертуар, я обнаружила, что помимо песен Фасиля Ахметова, потом песни, вы мне подскажете, Салиха Сайдашева, все-таки большая часть песен написана Рифом Гатауллиным. Да. Вот что вас привлекает в песнях Рифа Гатауллина? Он пишет специально для вас? Песни Рифа Гатауллина, они родились вместе со мной. Я его признаю как талант. Он очень талантливый композитор. Может, он до конца полностью не открылся еще. Может, еще откроется, не раскрыл себя. А эти песни, у нас очень много песен, которые вместе родились. Если вместе родились?